Әлеге комбинатта козылыкның нинди генә төре юк, кокланганы да, ысланганы да. Бу Мамадышта җитештерелә торган РМ Агро компаниясе продукциясе. Алар Татарстанда козылык ясаучы иң яхшы предприятиеләрнең берсе. Күптән түгел ит ризыкларын яңа исем белән чыгара башлаганнар. Родные места дип атала. Моңарчы менә шундый була. Бренд алышынгач товарларның төре дә арткан, сайлау мөмкинлеге дә күбәйгән. Безнең продукция бүтән кибетчекләрендә сатыла. Элек без инде РМ мин эшмәкәр булганда Рифат Мутигулин дип барды. Һәр безнең продукция родные места бренд астында сатыла. РМ Агро компаниясе Татарстанда авыл хуҗалыгы өлкәсендә иң зур оешмаларның берсе. Аның карамагында 9 терлекчелек комплексы, 27 мең баш эре терлек, 52 мең гектар чәчүлек җирләре, 2 ашлык кабул итү пункты, 2 ит комбинаты бар. Җитештергән товарларны үзләрендә эшкәртәләр. Шуңа күрә әзер продукцияның бәясе түбән, сыйфаты югары. Без үзебездә чыгарылган продукцияны тикшерәбез, безнең лаборатория бар, ветеринар специалистлар бар. Без үзебезнең продукцияны яхшы әйбәт продукция дип чын күңелдән әйтә алабыз. Комбинатта барлыгы 100-гә якын ит ризыгы җитештерелә. Көн саен 15 тонна сатуга чыга. Родные места бренды республиканың төрле сәүдә челтәрләрендә тәкъдим ителгән, күп өлеше чит төбәкләргә дә озатыла. Сатып алучылар козылыкларны үз итәргә өлгергән инде. Бик яратып алабыз, бик тәмле, һәрвакыт свежий. Родные места бренды белән тәкъдим ителгән ит ризыклары экологик яктан чиста. Продукция составы һәм сыйфаты буенча гос стандартларына туры китереп җитештерелә.